Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Кунагыбыз, Төркиядән килгән хөрмәтле милләттәшебез, затлы кунагыбыз, Садри Мәсгудинең оныгы Көлен Пултар. Хәерле көн. Ничек килеп җиттегез Казанга? И бу Максуди, Һади Максуди һәм Садри Максуди турында конференц өчен килдем. Пик шатым. Мин Казанны пик яратам. Килмеш идем. 2017-дә Бөтендөнья татар конгресска килмештем. Аннан соң хәзер киләм. Менә Казан үзгәргәнме, сизәсезме? Пик күп, пик, о, пик күп. Ләкин салкын, хәзер салкын. Сездә ничә градус менә хәзер? Бездә, белмим, бу шулай салкын түгел. Сездә җылы. Бездә юк, шулай салкын түгел. Бездә дә пик күп яңгыр бар. Садрый Мәсхүди, Һади Максуди, болар инде халкыбыз өчен бик күп эшләгән шәхесләребез. Мин Төркиядә вакытта аларның зыяратына да барып кайттым, күрдем, дога кылып кайттык. Менә төпләп әйткәндә, нинди шәхесләр булганнар алар? Аннар ватанпәрвәр илдәшләр булалар. Оннар татарлар өчен Эшлиләр, язалар. Ахмет Һади Максуди бик күп әсәр бирә. Садри Максуди конституция яза. Большевиклар килмәсә иде, о конституция бик озак тора иде. Аннан соң да Onun Sadri Maksudinin чит илләргә китештә onun жүрәендә торды татар ватаны. Менә мин әле Бохарада сәфәр вакытында аңлатып киттеләр, менә монда мәдрәсә, шушы мәдрәсә әле бүген дә Әхмәт Мәсгудинең графикасы белән укытыла, менә методикасы белән кулланыла диделәр. Димәк, әле дә менә бүгенге көндә дә Аларның эшләре дәвам итә, кулланыла. Менә бик зур рәхмәт. Шушындый затлы, зыялы шәхеснең баласы бит инде сез. Менә бүгенге көндә сезнең нәсел күпме? Садри Максудинең ике кызы бар иде. Олы кызының ике кызы бар. Минем сеңлем Ve ben. Onun kiçkene kızının da iki oğlu buldu. Biri vefat buldu. Pek yaş vefat buldu. İkincisi hazır Kazan'da. Benim kilen, kildi, munda kildi bu konferans için kildi. Ali Vahit Turhan. O üniversitette profesör. Benim singlim de ekonomist. Hazır pensioner, lakin pek küp işledi. Ali Vahit de pansioner, lakin o işli hazır. O yaş. Менә бу Казанда узган конференциядә халык күп катнаштымы? Башка җирләрдән килүчеләр бар идеме? Бар иде, бар иде. Бик күп. Азербайҗандан килән бар иде. Белмим, бар иде, бар иде. Бар иде. Türkiye'den başka kişiler de бар иде. Менә дөнья галимнәре аларның хезмәтләрен таныйлар, бәялиләр. Аллага шөкер, бу безнең халкыбызның горурлыгы. Менә исән-сау сез дә килеп җиткәнсез. Менә татарлык сакланамы Төркиядә? Менә андагы яшәүче милләттәшләребез. Төркиядә саклана, саклана. Җырлар белән саклана, ашлар белән саклана. Бигерәк ашлар белән. Бер өчпочмак байрамы булды Анкарада. О, бик күп кеше катнашты. Аннан соң бик күп җәмгыять бар. Һәр шәһәрдә бар, Измирдә бар, Истанбулда бар, Анкарада бар. Хәзер Анталияда булачак. Тукай көне оештыралар. Бик күп шәхесләр турында оештыралар. Саклана, саклана. Аннара сорсан иде, onlar әйтәләр, без яхшырак саклабыз. Татарстаннан daha яхшырак саклабыз әйтәләр Төркиядәге татарлар. Шулай инде, Гөлнур ханым, менә сезнең үзегезнең хезмәтләрегез нидән гыйбарәт? Нәрсәләр эшлисез? Ha, мин edebiyatçı. İngiliz edebiyatı okudum. Ondan sonra İngiliz edebiyatı hem Amerikan edebiyatı okuttum üniversitede pek küp yıllar. Hazır min de pensiyoner buldum. İstanbul'a kayıttım. Ankara'da işledim yıllarca. Hazır Ankara, İstanbul'a kayıttım. Lakin benim bir cemiyetim var. Kültür iş, araştırmaları derneği, cemiyeti. Anda hazır işleyim. Менә безнең татар халкы дөнья буйлап таралган. Менә сезнең шул халкыбызга, татарларга әйтергә теләгән теләкләрегез нинди булыр? Tataristan'da olsun, başka ülkelerde olsun Rusça söylerler. O min bırçılam. Tatarca söyleşmek gerek. Min bunda bütün kişilere eğitim yok yok Rusça bulmuyor. Tatarca söyleş, Tatarca söyleş. Eyteler bu hatun bir. Lakin kirek, kirek, Tatarca söyleşmek gerek. En mühim mesele hazırda Tatar tilini saklamak gerek. Әйе. Менә сезнең буын, сезнең нәселдә нәкъ шул татар теле халкыбыз бәхете өчен көрәшкән нәсел шулай бит инде. Милләтне саклап калу ул бүген дә дәвам итә, менә гасырлар аша узып китсәк тә. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Рәхмәт сезгә шул нәселне дәвам иткәнегез өчен. Исән сау булыгыз. Алла бирсә тагын күрешергә язсын. Исән сау кайтып җитегез. Халкыбызның менә милләттәшләребезнең сәламен анда да җиткерегез, ярыймы? Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы Төркиядән килгән милләттәшебез, хөрмәтле кунагыбыз Гөнүл ханым Пултар булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.